Ayırım bir zor kontsert irtesin biz Irak dünyakka yollarбыз. Dürüsrәге, Иске Зеленая авылында туып үскән. Бүгенге көндә Нефтеюганск шәһәрендә гомер кичерүче милләттәшебез Шаяхметов Наил Рафаат улы бүген 40 яшьлек юбилейлы тантанасын каршылый. Шул форсаттан беренчеләрдән булып, аны яраткан тормыш иптәше Алсу Рифатовна, балалары Ринат, Азалия, Абдулазиз, Азамат котларлар. 2008 елның җиләкле август айы иде. Әйе, урман аланы таныштырып, безне тормыш исемле куе гомер урманына гомерлеккә кавыштырып алып китте. Мотор гаилә корып, мәхәббәттән шашып, ерак дөньякка күченеп китеп тә бардык. 2009 елны кызыбыз Азалия туды. 2016 елны улыбыз Абдулазиз. Әйнде 2019 елны улыбыз Азамат туып, безне тагын да бәхетле итте. Шын ир-ат буларак, аучылык һәм балык тотырга яраткан тормыш иптәшем, безне дә табигатьне яратырга өйрәтте. Менә инде 12 ел аерылгысыз юлдашлар булып, тормыш сытмакларыннан армый-талмый атлап киләбез. Хатын-кызны синең яшеңдә пешеп җиткән җиләк белән тиңлиләр. Ир-атларны зәвыклы коньяк белән тиңләп була торгандыр. 40 яшьтә син әле сөеклебез, баһадирлардай япь-яшь, алга таба карап, күп максатлар алдыңа куясың. Никадәр хыяллар белән янып яшисең. Күпме генә гаиләң өчен эшләп яшәсәң дә, син безне яратырга, безгә наз бүләк итәргә дә вакыт табасың. Барысы өчен синең алда мең рәхмәтебезне дә әйтәбез. Бел, без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Мин сине чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмең белән тәбрик итәм. Балаларыбыз исән-сау булып, уңышлары белән сөендереп торсыннар. Дусларың ышанычлы булсын. Хәвеф-хәтәрләр, кайгылар, күңелсезлекләр безнең гаиләне шитләтеп узсын. Йөрәгең һәр вакыт сәламәт булып, сөенеп, яшин дип типсен. Мин синең белән бик бәхетле. Син канәгать булсын өчен мин барысын да эшләргә риза. Әгәр дә тормыш юлыңны минем белән бәйләвеңә үкенмисең икән, мин тагын да бәхетлерәк булырмын. Картлык көнебезгә кадәр тигезлектә яшәргә язсын безгә. Үзе килгән бәхет, бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт-вакыт телеп ала минем бәгырне. Ялгышулар үткәннәрдә калган, бүгенге без бигрәк кадерле. Наилем белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсәк иде гомерне. Бүген аның гади тулган көне. 40 яшен менә тутыра. Ул бик ирем, дустым, якыным да, түр башында әнә утыра. Олы йөрәкле син, синең белән кавыштырды безне язмышлар. Тар сукмактан читкә тайпылмыйча җитәкләшеп барсын тормышлар. Артлы-артлы балаларың туды. Алар синең нәни күчермәң. Синең янәшәңдә бер кайчан да авыр хисләр бүтән кичермәм. Син булганда бер хәзинә кебек, ышанычлы тоям үземне. Адымым да матурырак кебек, курыкмыйча әйтәм сүземне. Гаиләбезнең ныклы терәге син, эшем дип тә янып йөрисең. Кайчак, хәтта күбрәк тырышасың, үзеңне бер саклый белмисең. Туган көнең синең котлы булсын, телим сиңа изге теләкләр. Шатлыкта да, борчу, сагышта да бергә типсен безнең йөрәкләр. Син ир кеше, улым, кызыңа да үрнәк булып яшә гомергә. Насыйп булсын безгә балаларның балаларын әле күрергә. Син булганда безнең өебезгә кояш кергән кебек. И рәхәт, синең белән очраштырган өчен язмышыма Наил, мең рәхмәт. Кадерле Наил Рафаатович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы җырны якыннарыгыздан бүләк итеп кабул итегез. Türlü күвәләкләр uça бергәләр. Ballı güllü şəşkələrgə sirlər sili irgələr.
1980 елның 30 апрелі бүгін дә хәтеремдә. Улым Наилне тәүге тапкыр күкрәгемә кысып, ана бәхете татыдым. Дип башлаган үз котлау язмасын сезнең хөрмәткә Наил Рафуатович әниегез Назира Алиевна. Кадерле балам, саны китсәң, тантаналы бәйрәмеңә теләкләр күп, һәм аларның барысы да бик кирәкле, бик мөһим. Мин әниең буларак, сине бу дөньяга тудырып, йокысыз төннәр үткәреп үстерүемә бик бәхетле. Чөнки син ананың кадерен белеп, хөрмәтләп яшәүче бала булып үстең. Рәхмәт улым, шулай якын күреп ярдәм итеп яшәгәнең өчен. Киленем Алсудан да мин бик нык канәгать. Бездән еракларда яшәсәгез дә, сез гел шалтыратып хәлләр белешеп торасыз. Ә инде картаеп килгән ана күңеле өчен тагын ни кирәк булсын соң? Әлбәттә, газиз балаң әйткән җылы сүзләр генә. Бүген мин сиңа якын итеп шуны әйтәсем килә. Исәнлектә, саулыкта озын-озак яшә, бар хыялларың тормышка ашсын. Йөрәк түрендәге бәхет очкыннары йөзеңдә елмаю булып һәр чак балкып торсын. Наил улым каршы ала бик матур туган көнен. 40 ел элек шатланып дөньяга килгән көнен. Гаиләсе нык, балалары үлеп аны ярата. Хатыны да бәхетеннән бары шатлык тарата. Әниең, бар туганнарың горурланып яшиләр. Начар сүз дә, начар күз дә синең якка бәрмиләр. Бәхет хөрмәткә төренеп, бик матур яшисең шул. Бәхетнең дә иң асылы, улым, барысы тик шул. Алда язсын каршыларга бик күп тагын бәйрәмнәр. Миннән кабул итеп ал син матур теләк бәйләмнәр. Җыр сайладым бүләккә мин, ошар дип өметләнеп. Җырлап, биеп бәйрәм итик, юбилей гайрәтләнеп. Чын йөрәктән котлавыбыз җыр булып сиңа барсын. Хөрмәтле Наил Рафуатович, бүген сезнең өчен яңгыраган җылы теләкләргә кушылып, шуны әйтәсем килә. Үткән гомер елларыгыз белән бер дә моңсуланмыйча саубуллашыгыз. Чөнки бүген сезнең матур юбилей һәм кыйммәтле хәзинәгезне алдагы елларда да югалтмагыз. Өегез татлы кәсәдәй тулы, сәламәтлегегез кырыш кыйлмасыдай нык, кулларыгыз, йөрәгегез, рухи сыйфатларыгыз бүгенгедәй сәламәт булып калсыннар. Һәр бер көнегезне бәхет, шатлык йолдызлары гына балкытып торсын. Шундый игътибарлы булып, сезгә матур бәйрәм иртәсе оештырган туган тумачаларыгыз белән бер-берегезнең кадерен белеп, җырлап, көлеп яшәргә насыйп итсен. Куанышым, бәхетем ди, күзләремнең каралары. Тәгәрәп китте йомгагым, күрдегезме, балаларым, язга кергән алмагачта, ак чәчкәдәй дөньялары. Еллар кыеп җилгә чәчте, сиздегезме, балаларым, чәчкәләре. Җимешләрем, тамырларым, балаларым, бәхет сора сезнең өчен, юллыйм хәер дугаларым. Күзләр сөйгән алмагачта, болландылар алмаларым. Dünya yemin bülek ettim. Duydunuzmu balalarım? Ömrünün de gözleri var, boşap kalır rüyalarım. Ömür yaprak üzülgenşi, kütemsizmi balalarım. Şeşkelerim, jimişlerim, tamirlarım, balalarım, bәхет sıra sizin için, yollayım hayır dualarım.
Çeşkelerim, jimişlerim, tamarlarım, balalarım. Çeşkelerim, jimişlerim, tamarlarım, balalarım. Bäxit sıra sizning için yollayma hayır dualarım. Balalarım, balalarım. Nail Рафуатулы Шаяхметов hürmetine tağın bir kutlaw haty kildi. Bu yola apası Bigbayeva Güzel Рафуатовна, uly Ilnur turmuş ipteşi Irke yazganlar. Bugün bik şatlanyp, minim üçün haman belekeşim bulgan, bar awırlıklarımda da nyk toyanışım bulgan enimni gymyrynyň matur beýremi bilen tebrik etebis. Turmuşynyň bar rahatyn görüp, kilinibis olsu bilen tigizlikde, par kanatlar bulup, sıklanırlık gymyr kişiriwin tilebis. Huday kileşekde kadirlep üstirgen balalarynyň rahim şefkatlerinde yaşarga nasip etsin. Bar ışanyşlary bulgan gaziz, ätiýen-ileriňiň toyanışlary bulup, alarynyň bahilliginde gymyr etegiz. Turmuş meşakatleri bilen uçraşularda siregeýe bara. Şulay da biz tuganlyk jylysyn ýogaltmaşa, şatlyklaryny da, burşularyny da urta gitip ýaşy bilebiz. Kileşek ömürlerde de bir-biribizge bulgan, yakınlık jipleri ezilmişe, şatlıklarga tirinip gine yaşarga yazsın idi Rabbim. Ulumnu üstirgende de siz ona in birinci kiňeşçiler buldygyz. Hatta ätisin almaştyra alyrlyk, şyn ir-at etip terbiyeli alyrlyk, yakın kişileri bulup turdygyz. Bizge körsetken ýerdämigizni Rabbim miňlete istep kiri izgilikler bilen kaytarsın. Biz sizni big yaratabız, hem kunakka kiliwigizni kötüp kalabız. Bala şaklar indi artda kaldı. Häzir siz şyn jiddi ir-atlar, matur bir hatire bulup kalır, uýnap jırlap uzgan ul şaklar. Minim sizni karap üstirgenini äýtmesem de ýakşy bilesiz. Gaýşan, nindi ýerdem kirek bulsa, apam diýip ýigirip kilesiz. Awylda siz bik köplerge örnek, şyn ir-at da, köräş batyry, tyrışyn elerim, sizniň işini sanap çygyp bulmas ahira. Sizniň apayıgız bulganyga min şyn köňelden bik bäxitli. Ýasar edigiz siz eger kuşsam, köpler körmes altyn tähitni. Turmuş dengizinde batmas için nykly bolsa edi köýmegiz. Yalgyz işkek bilen ýüzi awyr, bir-birigizge kara köýmegiz. Duz düşmanyň ýüzi aýrylmy, bu tamagızda bul kupkanda. Jilkenigiz ışanyşly bolsyn, delfinlarny kitlar yutkanda. Yarda kalgan ätiýenilerin, tuganlaryň baryn unutma. Üz kurabyň bulgaç, tugan kaýygyňa, tugan ýurtga izni sywatma. Nailinim, alsy siňilimiz, ýassyn birgeleşip ýaşarga. Türli ýakdan ýazmyş sınasa da, her şak hürmet bilen deşerge. Bugün sizniň iň bäxitli gün, bäxitigiz bulsyn gymyrge, nasip bulsyn başka ýubileylarda da parlap oturganny görürge. Hürmetli Nail Рафуатович, bir tugan apagız gaýlesi bilen birge sizniň üçin matur jyrda saylagan. Onu birgelep tыңlaýaly. Bir tuğan, biz bit bir qarından gürlep yaşigeli tuğandan. Ayırmasın bizni aşı yazmış, qoplamasın yolunu tumanlar. Jıyalaşap bir kurşigeli, sandık açtı güzel jeylerde. Uramlardan becirlaşı buzik, karmunu bilen jeyge kişlerde. Yavaşap bir kurşigeli, sandık açtı güzel jeylerde. Uramlardan becirlaşı buzik, karmunu bilen jeyge kişlerde.
туганнарым үшін тұрмыш uşaqları sünməsin. Rəhmətlimin yazmış qarşısını da arabızğa jiller girməsin. Yayılaşaq bir kuruşi gəli sandıqaşlı güzel şeylərdə. Duramlardan bir jırlaşı buzik karmonu bilen ceygek işlərdə. Sen işe sen işe bayanda oynayıp oturasın. Onlar bit bayanda oynayı bilmeyi. Bu dünyada biz bit qo'naq qınam oyoq bo'lib yashab qolayıq. Jon tortmasa qon bit torta bizni sog'inishib kutib olayıq. Yayalaşab bir kuruşigəli sandıqaşlı güzel şeylərdə. Oramlardan bir jırlaşıb uziq qarmonu bilen ceygek işlərdə. Yayalaşab bir kuruşigəli sandıqaşlı güzel şeylərdə. Oramlardan bir jırlaşıb uziq qarmonu bilen ceygek işlərdə. Oramlardan bir jırlaşıb uziq qarmonu bilen ceygek işlərdə. Qarmonu bilen ceygek işlərdə. Шаяхметов Наил Рәфуат улын матур юбилейы белән ихластан бүген бер туган абысы, Шаяхметовлар гаиләсе. Җәфәр абый, тормыш иптәше Наҗия апа, кызлары Лилия да кытлылар. Бер карында, бер бишектә үсеп, бер авылда каз үләне өстендә тәгәрәп үскән бер туган абый эне бит без. Шуңа да синең туган көнеңне без бер кайчан да истән чыгармыйча аны гел зурлап бәйрәм итәбез. Кабат җиргә язлар җитеп, гомер бәйрәмең килде. Кадерле энем, бүген без сине нык назлап, көчөп яратасыбыз һәм котлыйсыбыз килә. Туганлыкның көчен чакрымнар үлчәми диләр. Җәе чыккан саен без күрешеп, аралашып матур гомер итәбез. Без сине, гаиләңне дә нык яратабыз һәм сезгә гел сокланып яшибез. Күзләребез генә тимәсен. Яраткан тормыш иптәшең Алсу белән балаларның бәхет шатлыкларына куанып, алда да яшәгез. Бүгенге бәйрәмеңдә сиңа ихластан нык исәнлек, саулык телибез. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Балаларыңның җылысын тоеп, игелеген күреп яшә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып, тормышка ашырсын. Якыныбызның бүген туган көне, бар җир йөзен нурда күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Туган җирләр ерак калган күптән. Син чит якта яшәп киләсең. Тик шулай да якын кешеләреңә бар назыңны мулдан бирәсең. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Ходай сиңа саулык кызганмасын. Бирсен тиеп бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын. Көтсен алда матур картлыгың. Хөрмәтле Наил Рәфуатович, бер туган абыегыз гаиләсе белән махсус сезгә дип бүләккә җырда сайлаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Берениден, беретиден, bir terbiye alganbız. Alar için
шатлыкта да мәңге бергә булайык. Кайгыда да шатлыкта да мәңге бергә булайык. Bir kaşıktan, bir sağıttan, bir rizıktan tuyganbız. Bir bizge yardımlaşıp yaşar için tuğanbız. Tuğanım, tuğanım, kulunu kulağa suzayıp, kaygıda da şatlıkta da мәңгі бірге буlayık. Kaygıda da şatlıkta da мәңгі бірге буlayık. Her kim ayrım dünya kıva sizmiğini ruzganı ezmik tuğanlık jipleri birge bulayık tuğanım. Tuğanım, tuğanım, kulunu kulağa suzayık. Kaygıda da şatlıkta da мәңгі бірге буlayık. Kaygıda da şatlıkta da. Мәңгі бірге буlayık. Айрым кытлау хатын Иске Кулатка бистәсеннән Ерактын якка Наил Рәфуат улы Шаяхметов хөрмәтенә кайнатасы Рифат Алимҗанович, кайнанасы Найля Жиганшевна, Шурина Альберт гаиләсе белән, әбисе Халидә Каюмовна, бабасы Джанша Адельшевич, якыннары Наил, тормыш иптәше Румия Алтынбаевлар балалары белән язганнар. Балабызны үз кочагыңа алып, гаилә кыруыгызга да инде 12 ел гомер узган. Бу үзе зур бер юл. Шушы вакыт ичендә син үзең дә безгә кияү түгел, улыбыз булдың. Һәр чак дөрес юлга бастырырга тырышып, киңәшләр биреп яшәдең. Кирәк чакта иң беренче булып ярдәм кулыңны сузасың. Безнең киңәшләрне дә читкә куймыйсың. Гел әйткән сүзләребезгә колак саласың. Бүген үзең менә нинди юбилейга ирештең? Ул сәер булса да бүтән кабатланмас. Шуңа аның тәмен татып кал. Эшеңдә хөрмәткә ия, гаиләңдә мәхәббәткә күмелгән кеше син. Бу бәхетең шушылай озакка сузылып гомерең буена җитсен. Бел, без дә сине нык хөрмәт итеп яшибез һәм Алладан сиңа бары матур гомер сорыйбыз. Ә инде безгә кунакка кайтуыгызны да ешрак көтеп калабыз. Кызганычка каршы, чакрымнар арабызда күп булу сәбәпле 21 гасыр кешеләре буларак күбрәге онлайн гына аралашабыз. Әмма да ләкин бу чакрымнар безнең мөнәсәбәтне, булган сезгә таба хөрмәт яратуыбызны киметми. Киресенчә, арттыра гына бара. Бар туганнар, дуслар җыелышкан, кочакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген, киявебезнең гомер бәйрәме. Һәр туганны якты йөзең белән ишек ачып каршы аласың. Тәмле ризыкларың белән сыйлап, киңәш биреп озатып каласың. Авыр чагы булды тормышыңның. Инде шөкер итеп яшисез. Кызыбыз Алсу белән бик тырыш,
төгәл, кайгыртучан кешесез. Теләкләрнең иң изгесен телим. Рәхмәтләрнең әйтәм зурысын. Гомер юлыгызның бәхетләргә илтә торган иң турысын. 40 яшь ул кияү, бик күп түгел. Гомернең иң матур бер чагы. Берләштереп торсын туганнарны сезнең өйнең җылы кочагы. Кадерле Наил Рифатович, бәйрәм иртәгезнең концертын хәзерге җыр дәвам итәр. Без сезгә гыйбадәтле озын гомер теләп калабыз. Бәхеткә уралып яшәгез. Yaralarını yamap, kuşlarını aldap, yaşayız bit ömür itemiz. Dirlenemiz minge yaraklaşıp kimge, başta bakmay hatta ötemiz. Sikirsek de küppe diş almabız kukunu, elle kiminer indi bulmabız. Kişi bulup ötik, kişi bulup gidik, kişi bulup şirge doğanbız. Sikirsek de küppe diş almabız kukunu, elle kiminer indi bulmabız. Kişi bulup ötik, kişi bulup gidik, kişi bulup şirge doğanbız. Kalbili yok tuhtap, elle kimige şutlap, masaya biz bilmimi küpkemi. Burun üskeminigen, etşi biz kiminen, sikirre biz koşan kirtenin. Sikirsek de küppe diş almabız bugünü, elle kiminer indi bulmabız. Kişi bulup ödik, kişi bulup gidik, kişi bulup şirge doğanbız. Sikirsek de küppe diş almabız bugünü, elle kiminer indi bulmabız. Kişi bulup ödik, kişi bulup gidik, kişi bulup şirge doğanbız. Yarsıybız yanıybız, şansız da canıbız. Göngüllerge niller ıyallı, şıyabız malında, irek şultağında. Koman sırrın hepsi ıyallı. Sikirsek de küppe diş almabız kukunu, elle kiminer indi bulmabız. Kişi bulup ötik, kişi bulup yaşayıp, kişi bulup şirge doğanbız. Sikirsek de küppe diş almabız kukunu, elle kiminer indi bulmabız. Kişi bulup ötik, kişi bulup gidik, kişi bulup şirge doğanbız. Kişi bulup ötik, kişi bulup gidik, kişi bulup şirge doğanbız. Kişi bulup şirge doğanbız.